Сәламнар минем җырчы дусларым. Эфирда янәдән сез яраткан җырлы селфи тапшыруы. Һәм янәдән сез безгә үзегезнең җырлы видеоларыгызны җибәрәсез, без исә сезгә әле таныш булмаган моңлы җырлар белән таныштырабыз. Шуңа күрә күп сүз сөйләп тормыйча, төп вазифаларыбызга күчик. Киттек. Әле күптән түгел генә үткән тапшыруда мин сезгә күбрәк урамда йөрергә, саф һавада көйләргә киңәш иткән идем. Ишетүегезчә артыграк мавыгып киттем ахырсы. Чөнки әбием әйтүенчә, яз алда уч вакыт. Урамга чыгасың да шундый җылы булып тоела, өстеңә катлы-катлы кигән кофталарыңны салып атасың да, иртән инде сине салкын тию дигән сюрприз көтә. Шуңа күрә дусларым, бер дә алдана күрмәгез. Әгәр дә сез дә авырып китсәгез, кемнең җырлы видеоларын карап дәваланачакмысың мин? Тапшыруда актив катнашуыгыз безгә бер нәрсә белән дә чагыштырып булмаслык көч бирә. Хәзер исә җанга дәва алыр өчен әйдәгез әле сезнең һәм безнең тырышлыгыбыз белән үткән тапшыруда ясалган клипны бергәләп искә төшереп җырлап алыйк. Сизгәнегез булса, һәр тапшыру сайын без моң сүзен кулланабыз. Ләкин дусларым, нәрсә соң ул моң? Бу сүзнең хәтта рус теленә тәрҗемәсе дә юк. Күпләр хәзер моң һәм сәхнә бизәлешендәге спецэффектларны үзара бутыйлар. Төрле заманча приборлар кулланып, шоу ясарга тырышалар. Ләкин моң бит ул спецэффект түгел. Аны үлчәп тә булмый. Аны тоеп кына була. Сизеп. Моң барыннан да алда япа-ялгыз сәхнәдә басып торган җырчының сабыр, уйчан авазында, җырчының күзләрендә, аның рухында һәм гәүдәсендә, аның тамашачылар белән күренми торган җаннар бәйләнешендә тоела. Менә без исә сезнең безгә җибәреп торган видеоларыгызда бер дә ялганлап әйтү түгел, бу моңны тоеп һәм сизеп торабыз. Шуңа күрә бу талантыгызны бер дә югалтмагыз дип әйтәсебез килә. Яңа видеоларыгыз белән таныша башлаганчы, үткән тапшыруның биремен искә төшереп алырга кирәктер дип уйлыйм. Бер
Хәзер исә әлеге биремне уңышлы үтеп, безгә видеоларын җибәргән нәни дусларыбыз белән таныша башлыйк. Барлык игътибар экранга. Беренче катнашучы. İkinci katnaşışı. Üçüncü katnaşışı. Менә ничек бу балаларга әфәрин димисең инде? Әлбәттә әйтәсең. Булдырасыз дусларым, әфәрин. Алга таба да шулай дәвам итегез. Инде моңга килгәндә кайчак бу сүзне кайгы, зор мәгънәсендә кулланалар. Без исә моңа булай дип әйтә алабыз. Киресенчә, моңлы кешенең тормышы ямьлерәк һәм рәхәтрәк. Ни дисәң дә җыр яшәүгә рәхәтлек исти. Авыр чакта зарларыңны җырга саласың да үз эшеңдә калмый. Шуңа күрә без сезне җырлап яшәргә өйрәтәбез дә инде. Менә бу клип ярдәмендә дә өйрәтәбез. Әгәр дә гаиләдә берәрсе моңлы кеше булса, шуннан да зуррак бәхет юктыр ул. Инде булмаган очракта радиосыман җиһазлар ярдәмгә килә ала. Яки телевизор. Анда Шаян ТВны табып, безнең тапшыруны көтәсе генә кала. Ә бездә моңлы бирем яңгырый. Яратам сине Татарстан, алтаңнарың өчен яратам. Күк
яшнәп яуган яңгырларың өчен яратам. Күкрәп яшен яшнәп яуган яңгырларың өчен яратам. Мин яратам сине Татарстан, гөрүр халкың өчен яратам. Жан эреткәннән кәм телең өчен, татар телең өчен яратам. Жан эреткәннән кәм телең өчен, татар телең өчен яратам. Adaштырган урманнарың өчен, тугайларың өчен яратам. Тукайларың, сәйдәшләрең өчен, җәлилләрең өчен яратам. Тукайларың, сәйдәшләрең өчен, илһамнарың өчен яратам. Яратам сине Татарстан, алтыннарың өчен яратам. Күкрәп яшен яшнәп яуган яңгырларың өчен яратам. Күкрәп яшен яшнәп яуган яңгырларың өчен яратам. Татарстан сине яратам. Инде безнең тапшыруның тулы версиясын безнең сайтыбызда карый аласыз. Биремне оныткан булсагыз, аны безнең Instagram аккаунтында таба аласыз. Инде сездән җырлы видеоларны безнең mail адресында көтеп калабыз. Шулай ук безнең YouTube каналын да онытмагыз. Видеоларыгыз гына түгел, тормышыгыз да моңлы булсын. Сау булырлар.